Хәзер мин укып китәчәк шигырь Татарстанның халык артисты, Россиянең атказанган артисты Георгий Ибушевның, Илһам абыйның мәрхүм булып куйган көндә язылган шигыре. Бүтән назың, моңың сибеп, китеп бардың әкрен генә. Җир куйнында хәтта синең тузан кунмас кәфенеңә. Бушап калды сыман дөнья. Күздән тамды кайнар яшен. Мәңгелеккә китәм диеп, син җаннарны тетрәттең. Үзең киттең, халкың калды. Ятим калган сабый сыман. Озак еллар эзләр сине ул, сагынып җырларыңнан. Халкым, илем дия, җыр моңыңда дөрләп яндың. Мәңге сүнмәс йолдыз булып, күңелләрдә балкып калдың. Әлбәттә, Илһам абыйга бик күп шигырьләр, классик шагыйрьләребез, башлап язучыларыбыз, үзешчәннәр күп язылган. Әмма Илһам Шакировның җыры бернинди шигърият эченә дә, бернинди җөмлә эченә дә сыеп бетә алмый. Ул галәм киңлегендә күкләрдән иңгән тавыш, һәм ул яңадан күкләргә китте.